говорится по их высказываниям, вот, при посещении городов и районов, наш двор. Да, мы научились строить большие крупные объекты, да, мы строим жилые дома, где люди живут, но наконец-то пришло время привести в порядок дворы, места общего пользования, скверы, парки, места обитания наших жителей. И вот эта программа, она и в Альметьевске, вчера я ее смотрел, очень понравилась, и люди благодарили. Сегодня в Вознакаевском районе Вознакаева меня просто поразила вот эта улица Сюембекя, значит, двор для 3 или 4 домов, которые сделали. Ну, все условия созданы. Народ благодарит президента, руководство республики, главу района и подрядчиков. Главное, я сказал, еще это воспитательное действие этого проекта. Ты сам участвовал в своем дворе, в приведении его в порядок, значит, ты не будешь мусорить, будешь ухаживать. Это уже воспитание детей и всей семьи. Вот этот проект реализуется во всех городах и районах нашей республики. Думаю, что из 1000 дворов этого года, ну, кондоминиумом этот коронавирус, к сожалению, в значительной мере повлиял на все эти дела, но то, что этот процесс в республике активно поддержан и начался, я могу уверенно сказать, что мы эту программу реализуем сполна. Ознакай бәләкәй шәһәр дип әйтәсем килми. Нигә дигәндә, монда шактый халкыбыз яши, монда нефть компаниялары бар, монда эшмәкәрләр бик күп, монда авыл хуҗалыгы актив, моторын әйттереп эшләп килә. Менә Ознакайның үзенең йөзе бар. Менә халкының ничек күңеле, йөзе, бите дибез бит инде. Ознакайның ниндидер менә без Ознакайлылар дип. Без беренче кешедән ким була алмыйбыз дип. Менә шулай тырышып, көннәшеп, көрәшеп эшләгәч, уңышларда күзгә күренә. Главадан башлап. Без беренче монда, без Франциядә җиңдек, Германиядән беренче урын белән кайттык, тегеннән бөтен дөньяны әйләнеп чыкканнар Ознакайлар. Беренче җир булып кайталар. Аллага шөкер. Кайттамы, икенче булып кайтамы, икенче булып кайтмыйлар. Беренче дип әйтәләр инде алар. Моторын әйттереп яшәргә булсын. Шулай дәртләнеп эшләсәң, менә халкың белән тату, аңлашып яшәсәң, менә шушындый уңышларны күрәсең һәм шатланасың. Рәхмәт.